Коръән мөселманнарның китапларының китабы. 14 гасыр элек иңдерелгән Коръәни Кәримдә барлык сорауларга да җавап табып була. Дини йолалар, хукук һәм әхлак нормалары, яшәү рәвеше һәм башка бик күп мәсьәләләрне үз иченә алган изге китап ул. Бер аятта игелек кылыгыз, Ходай Тәгалә игелек кылганнарны яратыр диелгән. Дин турында сөйләшүләрне дәвам итеп, халык язучысы Рабит Батулла бүгенге сәхифәсендә Коръән игелеккә кагылышлы тирән фәлсәфи фикерен җиткерер. Ассаламу алейкум. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә без Коръән турында, дин турында сөйләшә башладык. Шул сөйләшүебезне әкренләп дәвам итәрбез. Коръәнне укый башлаганда, әйтгәндә мин мәсәлән беренче кат укыганда, дөресен генә әйткәндә күп нәрсәләрне аңламадым. Күп тапкырлар укый торгач, инде менә мин шуны аңладым. Кешеләрнең менә рухын аңладым. Галәмнәрнең торышын аңладым. Һәм бик күп аңламаган нәрсәләргә җавап таптым. Мәсәлән, кешенең рухы. Күңел күзең күрмәсә, маңгай күзең ботак тишеге дигән татар халык мәкале бар. Ягъни, ике маңгай күзе күрмәй икән, ихтибарсыз каласың икән, син инде күңел күзең күрмәй дигән сүз. Ул третий глаз дип атала урыста. Татарда күңел күзе. Күңел дигәнне дә аңлатуы кыен бит әле бит. Күңелне аны бит йөрәк дип тә була, бәгырь дип тә була име. Кешенең бөтен гәүдәсе дип тә була име. Ә менә күңел күзе ул име. Әйтик, игътибарга якынрак күңел күзе, михербанга якынрак. Бик күп төрле төшенчәләрне үз эченә ала. Менә күңел күзе сукырлардан Аллам сакласын. Кеше билимедә булырга мөмкин кешенең име. Ләкин күңел күзе сукыр булса, ул зыян эшли. Ул профессордадыр, ул академиктадыр, ләкин аның кешеләргә булган мөнәсәбәте михербанлы түгел. Әйтик, менә бер башлык начальник утыра име. Ул синең йомышыңны йомышлый ала, ләкин эшләптер йомышламый. Эшли ала, аның өчен бер сүз дә әйтмиләр, ләкин нидер михербансызлык аркасында аның кеше күңелсезләнеп чыгып китә, аның йомышын йомышламадылар. Күңел күзе күргән кеше бу кешенең хәленә керә. Аның йомышын йомышларга тырыша, булдыра алмаса да юатып чыгарып җибәрә, киләчәктә эшләү өмете белән име. Күңел күзең сукыр булмасын өчен ата-ана тәрбиясе кирәк, дини тәрбия кирәк, михербанлы булырга кирәк, гамәлләреңнең игелекле булуы кирәк. Без качанда бу тибыз игелекле сүзе белән изгелекле дип сөйләшәбез. Изге булса, ул име святой була име. Игелекле булса, име добрый була. Кешеләргә ярдәм итүчән була. Менә мин сезгә барыгызга да күңел күзегезнең ачык булуын телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.